ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Saum, urazа, ул да лексик мәгънәсендә үз-үзеңне тыю. Без инде мусульманлар буларак шушы изге айда аштан судан үзебезне тыябыз. Ләкин күпчелектә онытабыз үз-үзебезне төрле ярамаган сүздән, төрле ярамаган эштән тыярга. Бәлки шушы саум дигән сүздә ул үзебезне төрле ярамаган, кирәкмәгән эшләрдән һәм сүзләрдән тыюдыр. Аллаһ Азза ва Джалл Мәрьям сурасының 26-нчы аятында әйтә: Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Инни назарту лир-рахмани саума. Мин Аллаһ ризалыгы өчен шушы саум сүзе тыелдым. Ни нәрсәдән тыелдым? Сүздән. Ураза ул сүздән дә тыелу дигән мәгънәдә килә. Бәлким без мусульманлар шушы уразаны аштан судан тыелып кына үтәрбез. Кайберләребез шушы аштан судан тыелу өстәмә ярамаган сүздән тыелыр. Кайберләребез ярамаган эштән тыелыр. Әлбәттә, хайырлырагы ураза аштан судан тыелганнан соң кирәкмәгән сүздән, кирәкмәгән эштән, кирәкмәгән юлдан, ярамаган нияттән, теләктән, ярамаган караудан тыелудыр, җәмәгать. Шу видеолар Аллаһның рәхмәте белән киләчәктә өметләнәбез шушы саум тыелу мәгънәсен дөрес итеп аңлап, киләчәктә дә шы Рамазан узганнан соң да үз-үзебезне күркәм мөбарәк айда тәрбияләгәннән соң, Рамазан айында тәрбияләгәннән соң, шушы Рамазанның ләззәтен, шушы Рамазанның мөбарәклеген сизәргә. Әлбәттә, Аллаһ Раббыбыз безгә зур форсат бирде. Шу Рамазанга ирешергә. Бу Аллаһ Раббыбызның безгә бүләге. Расул Акрам саллаллаху алейхи ва салламның билгеле хадисында безгә килә, әйтелә: Аллаһумма барик лана фи Раҗаби ва Шаъбан ва балликна Рамадан. Беренче риваят. Икенче риваят: Аллаһумма барик лана фи Раҗаби ва Шаъбан ва барик лана фи Рамадан. Ягъни бу да безгә үрнәк булып тора. Расул Акрам шушы Рамазан айына ирешү нияте белән Раббыбыздан дуа кылып сорый иде. Эй Раббым, Раҗаб айының бәрәкәтенә ирештер. Я Раббым, Шәгъбан айының бәрәкәтенә ирештер. Я Раббым, Рамазанга ирешергә насип ит. Я Раббым, Рамазанның бәрәкәтенә ирешергә насип ит. Чөнки кеше бәлким Рамазанга ирешер, ләкин аның бәрәкәтенә ирешә алмас. Ни нәрсә ул бәрәкәт? Арту. Бер сүздә, бер хайыр сүздә Аллаһ Раббыбыз хузурында кабуллыкка ирешкәч, бу да Аллаһ Раббыбыз бу сүздән разый булгач, үзенең рәхмәтен, бәрәкәтен ирештерә ала. Шулай ук вакытта күпме кеше Рамазанга гафләттә керә. Аның ничек Рамазанны каршы аласың? Картлар, олылар әйтә иде, шулай Рамазанны узып та китәр. Шуңа җәмәгать, Рамазанга әзерләник. Ничек? Шушы дугалар белән. Намаз укый белмибез икән, намаз өйрәнеп. Без мусульман, намаз укыйбыз, дуга кылабыз, Коръән укый белмибез икән, Коръән өйрәнеп. Шушы мөбарәк айда Аллаһ Раббыбыз үзе рәхмәтен, бәрәкәтен бирә. Әгәр гади көндә син 1 минут утырасың яки 1 сәгать Коръән белән утырасың, бу айда синең 1 сәгатең 10 сәгатькә һәм 10 сәгатьтән артыграк утырган булган кебек. Шулай ук бер изгелек эшлисең икән. Гади көндә бер изгелек эшләдең, Рамазан айында бер изгелек Раббыбызның рәхмәте белән безгә арта. Күбәя бу мөбарәк ай җәмәгать. Сахабалар, изгеләр,
Безгә хәтле булганнар, алар шушы айны ярты ел буе көтеп тора иде. Шу айга ярты ел дуга кылып тора иделәр. Әйе. Аларның безгә калган дугалары да. Аллахумма саллимни иля Рамадан. Ва саллим ли Рамадана. Вадж'альху мутакаббалан. Yani başka ve tesellemhu minni mutakabbelen. Ya Rabbim. Şuşa Ramazanga iriştir meni. Tanışlık bilen kirt. Ya Rabbim. Ramazanda bularga nasip et. Allahümme sellimni ila Ramadan ve sellim li Ramadana. Hem Ramazanga iriştirgenden soň Ramazanda tınışlık bilen ötkärege nasip et. Yani Kur'an okuwu bolsun, urazası bolsun, namazı bolsun, izgiligi bolsun, sadakası bolsun, dugası bolsun, nigene bulmasa da Rabbimiz şuşu ayga bizni iminlik bilen kirtsin, selamlik bilen kirtsin, tınışlık bilen kirtsin degen söz. Şundan da gayetqa jitkeş, ya Rabbim ve tesellemhu minni mutakabbelen. Hem minnen de şuşu ibadetlerimni kabullıkka iriştir. Ramazanga irişigine jitmi. Ramazanda ibadette bulu tiyişli. Şundan soň ibadette bulup kına jitmi, Rabbimizning kabulligine irişi tiyişli. Bu dugany da unutmayk jemaat. Biz de mübarek günge yakınaydık. Ramazan ayı bir neçe günden soň başlana. Biz bugün Şaban ayında. Lakin şuşu videonu görüşçüler hazır dua kıla ala. Endi Ramazanda görgenler şul mübarek ayının kıymetin, zorluğun anlap şuşu Ramazanda açtan sudan tıyılgandan soň, yaramagan işlerden tıyılgandan soň dilini saklıyala. Yaramagan sözler tınlama. Yaramagan әйбергә карау. Йөрәгебезне, үзебезнең теләкләребезне дөрүсләү. Ярамаган эш эшләү, кирәкмәгән кесәгә тыгылу. Ярамаган юлда йөрү. Бу да безгә тыю дигән сүз, тыелу дигән сүз. Күбебез аштан судан тыелып, хадиста да әйтелә. Бәлким kimnindir urazası aştan sudan tıyılıp bir nindi fayda da getirmez. Nik? Çünkü aştan sudan tıyıldı. Lakin yaramagan sözden tıyıl almadı. Özün tıyı almadı. Şılay da Resul Akram'ını karasak, anın tarihini karasak. Nik? Galimler arasında şunday söz. Nik Resul Akram bizge indirildi. Allah tarafından rahmet bularak. Nik indirildi? Şunda da لِأُتَمِّمَ أَخْلَاقَ. Bu soravga cevap qaytara. Resul Akram qaytara. Allah Rabbimiz bu soravga cevap Kur'an'da qaytara. Ahlagıbızны namaz arkalı, ahlagıbızны uraza arkalı öz-özübizni terbiyelep hak Müslüman bulu. Cemaat, şuşu mübarek ayda Allah Rabbimiz bizge özübizning көршілеріміздің Ru kardeş hakkında görsete. Kaybiravlardan işitirge toru kile. Nişek abıyın sorav birgeç. Min anı bilen söyleşmeyim. Nik söyleşmisin? Ol Müslüman tügül. La ilahe illallah. Nişek bir eniden, bir etiden tuğan kardeşin tırında şıla eytesin. Ol namaz okumay. Namaz okuma ol Müslümanını Müslüman yasıyı. Namaz kıldırı zor günah. Uraza tutma zor günah. Lakin ol ayta iken min Müslüman. Allah'a ışandım, Resul'a ışandım. Ol Müslüman bula. Elbette. Lakin namaz okumagan üçün ol zor günahlı Müslüman bula. Çünkü ol namazını inkar etmey. Allah Teala birgen emirlerge buysana. Namaz farız. Uraza farız. Lakin benim işim var. Üzün aldap, min tuta almayım. Yok. Işanıgız. Elle kim aytsa da uraza
эшкә нинди дә бер зарар китерми. Киресенчә, андагы рәхәтне, андагы бәрәкәткә сине ирештерә. Кайберәүләр әйтә, сорау бирәләр. Рамазанның беренче, икенче берәр көнен тотсам, Рамазаным дөресме булыр? Әлбәттә, шул кеше кем 1-2-3 көн ураза тотты икән, ураза тотучылар сезгә бу сүзне исбатли ала. 2-3 көн тотты икән, иң авыр чарасын узгач, иң авыры ул кашан? Беренче, икенче, өченче көн аннан җиңеләеп китә. Кеше бөтен әйбергә иләшә. Әйе. Без дә шушы хыялларны читкә куеп, Раббыбыз безгә биргән фурсат. Рамазанга керешәбез. Керештек инде. Калды санлы көннәр. Шушы Рамазанга керешеп, гыйбадәттә булырга насыйп итсен. Безнең туганларыбыз, якынларыбыз кичә безне белән иделәр. Бүген алар юк, ул фурсатка ирешә алмадылар. Ләкин Раббыбызның рәхмәте белән, үзенең җиңеллеге белән без шушы фурсатка ирештек. Шул фурсатны юкка чыгармаяча, Раббыбызга ураза тотып, шушы дөньяга сокланмаяча тәкъвалык дәрәҗәсенә ирешергә Раббыбыз насыйп итсен. Шу уразаларыбызны тотарга җиңеллек бирсен. Һәм кабат әйткән сүзне, ураза ул үзеңнең нәфсеңне тәрбияләүгә җиңеллек бирә. Кирәкмәгән сүздән баш тартык, кирәкмәгән юлдан баш тартык. Киләсе видеоларны да, иншаллах, шушы тел афәтенә, күз афәтенә, кул афәтенә, иншаллах, багышлап, саум тыелу. Алланың рәхмәте яусын. Җиңеллек белән Рамазанга ирешергә насыйп итсен. Анда да уразада тотып, уразалар тотып, бер-беребезгә хайыр дугада, сәламәтлектә булырга Раббыбыз үзе насыйп итсен. Ассаламу алейкум, рәхмәт.